тоташтырганы өчен Ходайга һәр көн рәхмәтләр укыйм. Алдагы тормышымны синнән башка күз алдына да китерә алмыйм. Мин сиңа бүген үк, хәзер үк чыгарга да риза. Тик. Нәрсә тик? Әтинең рөхсәтеннән башка мин моны эшли алмыйм. Нишләп? Әтинең каргышыннан куркам. Аннан башка минем бүтән беркемем дә юк бит. Лия, ташла әле шул юк-бар уйларыңны башыңнан. Кыяфәтеңнән инде. Глаз алмаз, потому что ВДВ, десантник, полевая разведка, котлыйм. Да, брат, фу, мин синнән моны көтмәгән идем, ә? Үзең туган, понимаешь, үзең туеңа да чакырмадың, фу. Обижаешь, обижаешь. Бу ни? Арагызда иң өлкән кеше буларак собраниене мин алып барырмын. Ә калганнар барыгыз да член булырсыз. Чүп-чар язып, кәгазь пычратып утырма әле. Поэмам! Акырма, мә, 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 поэма. Нишләттеләр сине, газиз балам? Э, чүпләмә, үзең җыясың. Нәфис гөлем! Нәфис гөл бар. Нәфис гөл. Кызым. Мин сүземдә тордым. Лифтны сафка бастырдым. Эш синдә. Әй. Әй. Чык миңа кияүгә. Сөбханалла. Мин риза! Нуретдин абый, давай, шалтырат Людмила Михайловнага. Улым, сиңа хәзер хөрмәтем бик зур булса да, моны эшли алмыйм. Иртәгә. Юк, миңа бүген кирәк. Соң, соң бит инде бер кеше өчен генә борчып торасы килде. Ә нигә бер генә кеше өчен? Кая әле, әни? Оптом барабыз. Ой, менә сиңа, мә. Чукын баша. Ул чагында Нуретдин абый белән Миләүшә апа бара. Нәрсә? Нигә? Мин риза. Лифт эшли, ремонт бетерербез. Балаларга өч бүлмәле